Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Ләйсән Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Бір ғасырлық хәтер, Ознақойда жәмәғат эшлеклесе Әнвәр Бахавиддиновны искә алдылар. Сіз Ознақайны шәшәк иткәнсез, біз инде шушы эшне дәвам итәбез. Рәсім сәнгате Татнефть профсоюзы ижад бәйгесенә нәтиҗә ясады. Кеше эшләрен карыйсың, и хочется работать, и работать. Рәхмәт профсоюзга, шундый конкурслар оештырган өчен. Син яшәгән төбәк бию театрларыннан туган як матурлыгы. Сине укытучылар да белә, и киләчәктә укытучылар белән сөйләшергә җиңелрәк була. Сине беләләр, сине таныйлар. Әлмәттә су линияләрен яңарту буенча эш дәвам итә. Бу көннәрдә Әминов урамындагы магистраль су үткәргечне таплап яңа линиягә күчерү бара. Әлеге эшләр агымдагы елга бүлеп бирелгән акчаларны нәтиҗәле үзләштерү нәтиҗәсендә 2026 елга планлаштырылган проектның бер өлешен хисабына башкарыла. Шевченко урамыннан Гафиятуллин урамына кадәр 1 чакрым озынлыктагы су үткәргеч тормыш өчен инфраструктура милли проекты кысаларында төзекләндерелә. Финанслауның гомуми күләме 112 миллион сумнан артык. Яңартылган су үткәргеч су белән тәэмин итүнең сыйфатын яхшыртырга, аварияләрне киметергә мөмкинлек бирәчәк ди белгечләр. Сүз уңаеннан Татарстанга коммуналь челтәрләрне модернизацияләүгә федераль бюджеттан 2,5 миллиард сум бүлеп биреләчәк. Федераль акчалардан тыш республика ким дигәндә 8,5 миллиард сум үз инвестицияләрен кертергә планлаштырыла. Әлмәт районы юллары буйлап 2 километрдан артык кыйма куелган. Калабызда Тельман урамы һәм Төзүчеләр проспектында, Урсала микрорайондагы 1 май урамында һәм Түбән Мактама бистәсендәге Совет урамында яңа конструкцияләр барлыкка килде. Моннан тыш яшәү өчен инфраструктура милли проекты кысаларында ремонтланган Әлмәт-Ознакай төбәк автоюлы участогында барьер кыйма урнаштырылган. Киртәләр юл хәрәкәте иминлеген арттыру өчен каралган. Алар куркыныч урыннарда җәяүлеләрнең йөрү өлешенә чыгуын булдырмый, транспорт чараларының юлдан чыгу куркынычын киметә. Шулай ук бигрәк тә интенсив трафиклы участокларда һәм юл өслеген ремонтлаганнан соң хәрәкәт юнәлешендә булыша. Белгәнебезчә, 9 декабрь халыкара коррупциягә каршы көрәш көне буларак билгеләп үтелә. Бу уңайдан илебездә төрле акцияләр һәм чаралар үткәрелә, плакатлар һәм листовкалар бастырыла. Ознакай районында да коррупциягә каршы көрәш айлыгы игълан ителде. Аның кысаларында төрле тематик чаралар уздыру планга кертелгән. Шуларның кайберләре хакында Эльмира Шарифуллина сюжетында. Тау яшьләр үзәгендә булып узган тематик очрашуда район башлыгы Марсель Шәйдуллин, шәһәр прокуроры Марат Гыймалдинов, район эчке эшләр бүлегенең икътисади куркынычсызлык һәм коррупциягә каршы эш бүлекчәсе начальнигы Марсель Шәрәфиев, район башлыгы ярдәмчесе Рамил Гатиятуллин катнашты. Вопросы, к сожалению, и в нашем городе, в районе есть факты коррупции. Эшлекле сөйләшү барышында яшьләр үзләрен борчыган сорауларга җаваплар алды. Вовлечение несовершеннолетних и молодежи в профилактические, патриотические, культурно-развивающие мероприятия, формирование направленности на ведение здорового образа жизни, просветительская работа, в том числе в социальных сетях. Очрашу барышында ике арада кануннарны белү, коррупция күренешләренә битараф булмау мөһимлеге хакында җитди әңгәмә узды. Шәһәрнең коррекцион мәктәбендә узган волейбол турниры шулай ук коррупциягә каршы көрәш көненә багышланган иде. Анда район хакимияте, мәктәп директорлары һәм ветераннар командалары уйнады. Ознакай районында коррупциягә каршы көрәш айлыгы 17 ноябрьдән 17 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Алда җитәкчеләр, хокук саклау, җәмәгатьчелек органнары вәкилләре катнашында очрашулар, сыйныф сәгатьләре, бәйгеләр узачак. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Азнакайда тоналган җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Әнвәр Баһаветдиновның тууына 100 ел тулуны билгеләп үттеләр. Бу көнне райондашлар Әнвәр Бадретдин улы хөрмәтенә куелган мемориаль такта янында җыелып истәлекләрне яңарттылар, соңыннан очрашу шәһәрнең мәдәни үзәгендә дәвам итте. Истәлекле чаралар хакында тулырак алдагы материалда. Әнвәр Баһаутдинов 1925 елның 27 ноябрендә хәзерге Кама-Тамагы районы Әмәкәй авылында дөньяга килә. Бөек Ватан сугышында катнаша. 1950 елдан комсомолда ВЛКСМның Бандюк район комитетының 2-нче секретаре. 1961-1979 елларда КПССның Азнакай райкомы 1-нче секретаре вазифаларын алып бара. Котлаулы елларда авыл хуҗалыгын үстерүдә, нефть тармагы башлангычында зур тырышлыгын куя. Шушы Азнакайны төзегәнсез, Азнакайны шәшәк иткәнсез, без инде шушы эшне дәвам итәбез. Тантаналы чарада район җитәкчеләре Әнвәр Баһаутдиновның тормыш иптәше, балалары, хезмәттәшләре катнашып истәлекләрне яңартты. Мин аның янәшәсендә 10 ел эшләдем. Аның җитәкчелегендә районны тәрбияләдек. Мин аны бик хөрмәт иттем һәм рәхмәт белән искә алам. Тәртипле иде, кешеләргә бик яхшы мөнәсәбәттә иде. Кешеләр белән эшләргә мин аңардан өйрәндем. Тормышны миңа өйрәттеләр. Шулайтыр, чтобы безгә ят булмасын син. Шуның заветлары башта тотып, надеюсь, шулай мин тордым да. Поэтому спасибо отцу, матери за хорошее воспитание. Катнашучылар аның хөрмәтенә куелган мемориаль тактага чәчәкләр салды. Алга таба шәһәрнең мәдәни үзәгендә легендар җитәкченең 100 еллыгына багышланган тантаналы чара узды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә яшәүче 34 меңнән артык Нәни Әлмәтле район башлыгыннан яңа ел бүләкләре алачак. Бу хакта район администрациясе рәсми порталы хәбәр итә. Бүләкләрне финанслау муниципаль берәмлек бюджеты кысаларында башкарыла. Яңа ел күчтәнәчләрен муниципаль балалар бакчаларына йөрүче барлык мәктәпкәчә яшьтәге балалар, шулай ук 1-8 сыйныф укучылары алачак. Моннан тыш Әлмәттә Теләкләр чыршысы муниципаль акциясенә дә старт бирелде. Бу хәйрия чарасы гадәттәге шәһәр халкы өчен мохтаҗларга балачак хыялларын тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Акциядә 3 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге авыр тормыш хәлендә булган балалар, физик мөмкинлекләре чикле сабыйлар, ятимнәр катнаша. Аларның теләкләре район администрациясе бинасындагы Теләкләр чыршысында урнаштырылган. Тылсымчы булырга теләүчеләр Ленин урамы 39 адресы буенча урнашкан район хакимияте бинасына дүшәмбедән җомгага кадәр иртәнге 7дән кичке 5кә кадәр мөрәҗәгать итә ала. Нефть төбәгенең талантлы хезмәткәрләре туган ягым Татарстан 2025 иҗат бәйгесендә берләште. Татнефть профсоюзы бу чараны инде 10-нчы тапкыр оештыра. Июнь аенда башланган бәйге җиңүчеләрен нефть төбәгендә яшәүчеләр үзләре сайлап ала. Менә аның нәтиҗәләре дә билгеле. Бүләкләү тантанасы Әлмәт картиналар галереясендә узды. Их хобби стало способом реализации себя как творческой личности. Быел бәйгедә Татнефть компаниясенең 25 предприятиесеннән 31 кеше катнашты. Күргәзмә көндәлек хезмәтләре, нефть чыгару һәм эшкәртү белән бәйле булган кешеләрнең күп кырлы талантларын ачык күрсәтте. Авторлар туган як матурлыгы турында төрле техникада үз фикерләрен җиткерделәр. Культура, живопись, прикладное творчество – это еще один аспект той жизни, который нас объединяет. И когда у человека есть возможность не только заниматься творчеством, но его еще и показать на всеобщее обозрение и получить соответствующую оценку, это дорогого стоит. Я думаю, что любой писатель, любой поэт, любой кинематографист, он работает на то, чтобы его творчество увидели и оценили. И вот это сегодня как раз и происходит.
Бәйге 2 төп номинацияда үткәрелде. Рәсем сәнгате һәм графика. Бирдә катнашучылар үз идеяләрен кәгазьдә сурәтләделәр. Шулай ук гамәли иҗат номинациясе. Бу исә кул эшенең чын хәзинәсе. Җәлил нефть идарәсе ветераны Гөлзадә Җиһаншина тормышны сәнгатьсез күз алдына китерә алмый. Лениногорск педагогия училищесының нәфис графика факультетын тәмамлап, сәнгать мәктәбендә дә, предприятиедә дә бизәүче булып та хезмәт куйган. Бу бәйгедә беренче тапкыр катнашып, ул урманнан җыеп кайткан миләш бәйләменнән 2016 елда ук язылган картинасын тәкъдим итте. Ветеран үз әсәрен киң җәмәгатьчелеккә күрсәтү шатлыгы белән уртаклаша. Җәмәгатьчелек тавыш бирү йомгаклары буенча Гөлзадә Җиһаншина рәсем сәнгате номинациясендә җиңүчеләрнең берсе булды. Бу картинаны бер утыруда ясадым. Примерно 6-7 сәгать, наверное. Без обеда, без отдыха. Шундай творческий порыв был. Кеше эшләрен карыйсың, и хочется работать, и работать. Рәхмәт профсоюзга шундай конкурслар оештырган өчен. Бәйге эшләре Казанда, Түбән Камада булып, яңадан Әлмәткә кайтты. Юбилейлы күргәзмәнең нәкъ менә бу ел ярты гасырлык бәйрәмен билгеләп үткән Әлмәт картиналар галереясендә узуы символик мәгънәгә ия. Иң матур җир без яшәгән төбәк. Аның данлыклы үткәне, сокландыргыч тарихы бар. Гүзәл табигаты, заманча уңайлыклары, уңдырышлы кыр басулары, икмәк һәм кара алтын муллыгы безнең якның гүзәллеген тәшкил итә. Әлбәттә, әлеге темага багышланган концерт узды. Бу иҗади вакыйга шәһәрнең 2 коллективы Вверх ногами бию театры һәм Вдохновение хореография ансамбле синергиясе нәтиҗәсендә чынга ашырылды. Очрашу кеше ватан турында бию хикәясенә әверелде. Иксез-чиксез кырлар, шелтерәп аккан чишмәләр, елга, күлләр һәм матур калкулыклар. Артистлар һәр чыгышларында туган як киңлекләрен данлады. Вдохновение хореография ансамбле югары нефть мәктәбе базасында 12 ел элек оеша. Анда 40-ка якын студент шөгыльләнә. Оешканнарына 2 ел үткәч, сабыйлар өчен Вверх ногами бию театрына ихтыяҗ туа. Ребята у нас участвуют во многих. Безнең балалар республика дәрәҗәсендә генә түгел, бөтен Россиядә дә күп кенә фестивальләрдә, бәйгеләрдә катнашалар, призлы урыннар яулыйлар. Студентлар язы исемле төп фестивальләрнең берсендә без берничә тапкыр беренче дәрәҗә лауреаты булдык. Яңа биеклекләр яулавыбызны дәвам итәчәкбез. Поэтому мы стремимся, завоевываем новые высоты. Биючеләр нефть төбәгендә яшәүче халыкларның тарихы, гореф-гадәтләре һәм характерлары турында сөйләүче дәртле һәм лирик биюләр башкардылар. Мин 7 ел бию белән шөгыльләнәм. Тренерлар бик яхшы. Биегәндә канатлар үсеп чыккан була. Камил Халитов һәм Диләрә Адылгәреева Вдохновение хореография ансамбле биючеләре. Биюләр дисциплина, тайм-менеджмент һәм креативлыкны үстерә. Бу үз чиратында укуда өлгерешкә уңай йогынты ясый дип уртаклашалар. Бей башладым үзем мин беренче курстан. Авыр түгел, чөнки син үзеңнең битеңне күрсәтәсең. Сине укытучылар да белә, и киләчәктә укытучылар белән сөйләшергә җиңелрәк була. Сине беләләр, сине таныйлар. Без партнер белән беренче курстан биебез. Безгә бик ошый. Эстрада, народный танецлар биебез. Салмак хәрәкәтләр, ихлас елмаюлар һәм төрле костюмнар бәйрәм һәм үз тамырларыбыз өчен горурлык хиссе тудырды. Ике бию төркеменең уртак иҗаты туган җирнең кыйммәтен, аның табигый һәм мәдәни матурлыгын тагын бер кат тамашачыга искә төшерде. Алсын Ривара Фәлсафин яңалыклар вакыты, Лученма телекомпаниясе.
Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, луч әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.